Дуслар, барыгызга да сәлам. Илгиза проектының яңа чыгарылышында сезне күрүемә бик шатман. Бүген безнең гади генә чыгарылыш түгел, ул бөтен дөнья укытучылар көненә багышланган. Шушы бәйрәм уңаеннан без үзебезнең Татар-Информ мәгълүмат агентлыгы редакциясенә чакырдык ике укытучыны. Әлеге мөгаллимнәр бер-берсеннән бер нәрсәсе белән дә аерылмый дияргә була. Бары тик аларның берсе мәктәптә 25, инде икенчесе әле 5 кенә ел эшләгән. Без укытучыларга бирәчәкбез бер төрле сораулар һәм инде аларның җавапларын сезнең белән бергә ишетәчәкбез. Миңа калса бик кызыклы эксперимент килеп чыгарга тиеш. Димәк, видеоны карыйбыз. Киттек. Зилә Габдинова, Казан шәһәренең 116-нчы лицейында татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшлим. 25 ел. Мин Хафизова Айгөл Асур кызым, Казан шәһәренең многопрофильле 186-нчы лицейында рус теле һәм литература укытам. Эш стажы 5 ел. Мин башта журналист булырмын дип хыялланган идем. Ләкин командировкаларга барырга туры килде. Өйдән чыгып китү авыр иде яшь бала белән, шуңа укытучы булып эшләп торыйм берничә ел гына дип эшли башлаган идем. Шул килеш китте, миңа бу һөнәр бик ошап китте. Укырга кергәндә төгәл белмидем укытучы булачагымны. Төрле вариантлардан сайлап алырмын дип филфакка кердем. Һәм 4-нчы курста практика уздык мәктәптә. Шунда миңа бик ошады. Бу минеке икәнен аңладым, шуңа киттем мәктәпкә. Беренче дәресне бик яхшы хәтерлим. Ул 10-нчы сыйныфларда, Уфа гимназиясында рус әдәбияты дәресе иде. Анда отырган балалар барысы да миннән бер-ике башка озынраклар иде. Һәм мин алар янына кергәч, яшьлек белән кыелып төшмәдем, дәресне ярып чыктым. Хәзер булса миңа рус әдәбияты укыту ул балаларга авыррак булыр иде. 5-нче класста рус теле булды. Хәтерлим, курыктым, каушадым. Балаларга баштан әйтеп куйсаң, инде бу минем беренче дәресем, бераз каушыйм, борчылам. Миңа ярдәм итегез дип, алар үзләре дә сиңа булышалар инде. Любимчиклар бар, була, әлбәттә, ләкин аны балаларга сиздерергә ярамый инде. Бар, любимчиклар бар, булды, булачак. Миңа калса ул бөтен укытучыда да бардыр. Балалар күңеле бик сизгер бит, алар аны бик тиз аңлап алалар объектив булмауны. Шуңа күрә инде 25 ел эшләү дәверендә инде ул өйрәнелгән һөнәри серләре бар инде. Үзеннән үзе килеп чыга объектив булу. Объектив булырга тырышасың инде, чөнки алар бөтенесе күреп тора. Әгәр дә син ничектер башкача карап билгене күтәрәсең икән, алар бит аңлыйлар. Шуңа күрә баштан ук үзеңә шикләр куясың, менә шул шикләрдән узмаска, дөрес итеп бәя бирергә тырышасың. Элек учительскийга барып, шәешеп сөйләшеп утырадыр. Хәзер мәктәптә эш шул хәтле катлауланды. Учительскийга менә сентябрьдән уку башланганнан бирле мин бер дә кирип караганым юк. Чөнки журнал тутырга кирәк, балаларны карарга кирәк. Анда кирергә вакыт юк. Белмим нишләгәннәрен дә хәтта. Расписание карыйсың, кемдер зарлана, кемдер шатлыгы белән уртаклаша. Әйтмәс идем анда ниндидер башка дөнья дип. Шулай укытучылар үзләренең тормыш яңалыклары белән уртаклашырга мөмкинләр. Кем ничек эшли. Менә мин өйрәтәм татар теленә рус балаларын, рус телле балаларын, балаларның татарча сөйләшергә өйрәнүе, бер нәрсә белмичә килгән балаларның татарча сөйләшә башлауларын. Балалар белән аралашу. Алар белән дәрестә түгел, неформаль обстановкада дик, алар бик ачык, күп кызык нәрсәләр, ярамаган нәрсәне дә сөйләргә мөмкин алар. Иң ошамаганы инде кагаз эше. Кагаз эше бер торган кагаз эше. Кагаз эше, отчетлар,
күн сайын диярлек нәрсәләр сорыйлар. Яратмыйм дәфтәр тикшерергә. Бик күп бул дәфтәрләр. Юк. Бу вакытта зорланганым да юк, башысы килгән дә юк. Булды. Эшкә туйдым дияргә бер ай гына эшләгән идем. Авыр, бик авыр булды. Тәҗрибәле кешеләр әйттеләр, бераз түзәргә кирәк, башта бөтен кешегә дә авыр. Бераздан бетә ул уйларың, фикерләрең дип, чыннан да шулай булды. Квартплатаны түләп. Шуннан соң ипотекага да җитә. Авырлык белән. Шуңа калганын инде иренең хезмәт хакына башкасы. Айфон алып була. Ничәнчесен? Инде сән бәйләре. Юк, анда бераз җыярга кирәк. Бәлки 7-гә, 6-нчыга җитәдер. Җитә. Мин гомумән бик еларга яратмыйм. Бар, елаганым бар. Ничек булды ул типа? Нәрсәгә яладың? Яшүсмерләр кайчакта намеренно ничектер үпкәләтергә тырышалар, булды шундый очраклар. Булырга тиеш инде ул укытучылар бит элек-электән хөрмәт ителгән дәрәҗәле үрнәк ала торган кеше булганнар алар. Мин һәрвакыт инде урамда йөргәндә начаррак киенеп чыкмаска тырышам. Әгәр минем укучыларым очраса, бу хәлдә миңа аңламаслар, килешмәс дигән рамкаларны үземә куям. Еш уйланам бу хакта. Бер карасаң шикләр булырга тиеш, икенче карасаң шундый ук кеше. Барыбер тырышырга кирәк инде. Укучылар күрә, алар барыбер сине ничек тикшерәләр ул яктан да. Без бит инде аларга үрнәк булырга тиеш. Әлбәттә, укытучылар да бик көтеп ала. Көтә башладылар инде укытучылар. Белмим, күбесе көтеп алалар, миңа күңелсез каникулда. Балаларсыз мәктәп бик яман күренеш. Үкенсәм төзәтәм. Ул балага төзәтергә шанс бирәм. Икеле куям, ләкин менә син шулай әйтсәң, шушы икеле берничә дәрестән соң төзәтелә. Бар. Икеле куеп, аннары эшлегә төзәтеп булганы бар. Әгәр дә бала тырыша икән, аны барып ничектер яклыйсы килә бар үкенгән. Син мөмкинлек бирәсең бу төзәтергә? Мөмкинлек бирәм, әгәр дә лайыклы икән бу бала. Искиткеч күп. Әйтәр би, көненә бер 100 дәфтәр була. Санарга да бик авырдыр. Менә теге атнада гына ничә 3 класс, 30 бала, 2 тапкыр яздылар башта изложение, нара диктант. Мен күп куйган билге бишле. Мин үзем бишлеләрне дә гел куер идем. Но фән обязывает рус теленнән эшле күбрәк булгандыр. Үз эшенең остасы, билем бирә белүче, балаларны яратучы, ләкин шул ук вакытта яратып кына түгел, шын билем биреп, шын тәрбия бирә алучы кешедер дип уйлыйм. Бүтән барлыгын бүтәнләй бирә эшенә, ярата эшен, эшкә бик бармый, рәхәтлек, уңай тәэсирләр алырга дип килгән, ышанып барган кеше. Бүтән коллегаларны, укытучыларны бу профессиональ бәйрәм белән котлап китәсем килә.
Үзем укытучы булгач, беләм бу профессиянең бик авыр булганын һәм ул елдан-ел авырая. Укучыларга әйтәсем килә инде, укысыннар, укырга яратсыннар. Менә хәзер инде укып бетерерсез, аннан соң инде андый шанс булмый сезгә. Мәктәптә укытучылар да булмаячак. Шуңа күрә укып, мәктәптә укуның кадерен белеп калыгыз. Ата-аналардан сорар идем. Бераз аңларга тырышсыннар иде укытучыларны бик каты бәрелмичә. Ата-аналарга инде мәрхәмәтлерәк булуларын телим укытучыларга карата. Чөнки инде хәзер ата-аналар бик усалланды. Мәктәптә эшләү бик җиңел түгел. Һәм әгәр дә ата-аналар ягыннан да шундый искәре караш булса, икеләтә авыр булачак һәм яшьләребез мәктәпкә килмәячәк. Шуны да онытмаска кирәк. Балаларга да шулай ук укытучыларны хөрмәт итәргә. Аларны хөрмәт итәләр, яраталар да. Күбесе мәктәпне бетергәч аңлый моны. Шуңа күрә тагын бер кат котлап китерим укытучыларны да, укучыларны да бу матур бәйрәм белән. Укытучыларга инде сабырлык, түземлек һәм үзләренең һөнәри осталыкларын үстерүләрен телим.